4 гектарлык майданда бәрәңге алалар. Фермер Илсур Сәбитов МТЗ тракторында Динар Сафин белән сменалап эшлиләр. Аларның туганнары гала сортлы бәрәңгенең уңышын чүпли. Шул быел 4 гектардан где-то гектардан 200 центнерцыга инде бәрәңге. Шуның 30 тоннасын семена калдырырга җыйнабыз инде. Шул киләсе елга 10 гектар бәрәңге утыртырга җыйнабыз. Бәрәңге алуга иртәдән кирешкәннәр. Һава торышы әйбәт торганча тизрәк бетерергә кирәк. Самовар тетендә ашыктыра. Тиздән төшке аш вакыты. 8 часов, полдевятого мы сюда, наверное, подъехали, вот потом... Иртәнге 8-дән без монда килдек. Көндезге 1дә икенче яртыда төшке аш ашыйбыз. Самовар кайный, табигатьтә рәхәт. Бергә хатыннар белән, әтиәниләр белән бергә җыябыз бәрәңгеләрне. Бәрәңгедән тыш эшмәкәр кыяр үстереп сатырга җыена. Быел ул 1,5 млн сумлык грант отып теплица төзергә уйлый. Теплицаны ясап бетереп, гранты алган суммага кыяр үстерергә җыйнабыз. Ничә семьямызда эшлиләрне? Эшлибез без 2 семья эшлибез монда. 2 семья калдык без. Ничә кеше? 2 семьяда без, 10 дип әйттегез. 10 кишинде дә 10 кеше эшлибез. Безнең авыл җирлегендә 3 грант алынды. Бүгенге көнгә хәтле менә шуның берсе алынды инде сарыклар разведение овец инде берсе, аннары сыерлар, бер грантка сыерлар алдылар. Менә алар ул фермерлар тоже әйбәт эшли. Менә өченчесе инде алынды по овощеводству дисәм дә була инде. Район буенча барлыгы 2018 елда 4 питрәшле грант ыткан. Барлыгы 4 грант безнең 21 миллион дәүләт поддержкасын тәшкил итә. Инде төрләренә килгәндә безнең бу фермерлар гомумән үсемчелек тармагын һәм терлекчелек тармагын